Yermek vakit turunda işitkeniz bardır. Bu indi hazır Tatar biyuğunun bikte motor inji merjeni bulup tura. Hazır biz iski Yermek avulunda, nekmine eligi biyuğunun vatanında, eligi avulda nişik yaşaylar, nişik eligi biyuğunu biyler. Hem indi nindi halık mında yaşaganın biz sizge tuğan avulum tapşırığı көрсетіп кетешек biz. Әлігі үй тирәсендә ниндигенә мыңнар яңгырамагандар. Чөнки бу бит гармон ясау остасы атаклы Гали Гәрәевнең өе. Biz sizin bilen hazırlısı vakitte garmon yasau ustası Gali Gərəyev'nin iyi yanında basıp durabız. Bu Gali abinin indi soğuştan soň 70-nji yıllarda salgan iň motor ilerinin birisi bulgan. Ol indi garmon yasau işine tuğrılıklı bulup kala hem gımır boyu garmonni yasay. Mine şu inin bıldırına çıkıp oturup, mine mektep urununda pojarny kolonçası bulgan. Ol indi oynay başlagaçtan da Gali'nin tağın dünyaga bir garmonu tuğda diyetirgan bulganlar. Malayının aytığı boyunca ol 2000'den artık garmon yasagan, hem bütün jir şarı boyunca bu garmonlarını tabarga mümkün. Amerika, Germaniya, Finlandiya, Orta Aziya hem başka illerde. Mine hazır indi Eshat bizin oynab jibere Gali abinin uskiyin. Ol nota bilmegen, ama lakin ki yazgan. Yermek avulu Гали Гәрәевнең һәм мәшһүр Yermek вагы биюенең ватаны. Тик ул бию турында бераз соңрак. Авылның тарихына игътибар бирү кирәктер иң элек. Инде менә безнең бит инде иске Yermek дип әйтелә, ул сыңыдан гына, әлбәттә, әйләнешкә керә аңа хәдәр бит инде Ермәкәева, Ярмөхәммәдова төрсә, Нижний Ермак, әлбәттә, Утар елга дип тә йөртелгәннәр. Һәм инде тирякларның җирләрен халык башка милләтләр яулап ала башлагачтын, җыен җыяларда халыкны, инде шушында халык әлбәттә инде шундый фикергә киләләр. Гаиләдә 5 малай булса, шуның бер малайны һәрберсен берәр малайны, һәрбер гаиләдә берәр малайны яңа Yermek менә хәзерге яңа Yermek урынына урнаштыралар. Инде билгеле булсын, монда инде җирләр әлбәттә хуҗалы, монда хуҗасы җирләр түгел, хуҗалы икән. 1785 елда яңа Yermek аерылып чыга иске Yermek'тән. Анда бит инде әлбәттә безнең халык барыбер, әмма ләкин аларның диалектларында бераз аермалыклары бар, сөйләү тәртипләрендә. Шулай да безнең анда халык. Габдулла хәзрәт Yermek авылында имам да, мәдрәсәдә мөгаллим дә. Балалар авылның дин гыйлеме учагында белем алалар. Килгән, мин дә бераз акыл өйрәтергә булдым. Юкка гына ничә еллар гарәп телен өйрәндеммени? Мин сезгә әйдәгез, язам. Сез шулай укый аласызмы, менә укытучыгыз язгансымы? Буламы? Хәзер. Сүз башында сүз уртасында, һәм сүз ахырында шулаймы? Укып карыйк. Инде хәреф. Аны икенчесе бар, хәтерлисезме монысы? Каты. Со, си, су. Әгәр дә монда куеп чыкса? Та. Ти, ту. Әгәр дә монда нокталар булса? Зо. Си, зу. Молодцы, әфәрин булдырасыз. Ничә тапкыр укыйсыз? Атнасына монда? 2 рәт укыйбыз. Атнага? Атнада, ия. Җыелып инде шулаймы? Бер инде сүрә укып күрсәтәсезме безгә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Ар-рахманир-рахим. Малики йаумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настa'ин. Иhdинас сиратал мустaqим. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Гайрил мағдуби алейхим.
Иске Ярмәк авылы ул бит әле бөек әдип, шагыйрь. Зыя Ярмәкинең туган авылы да. Без сезнең белән хәзерге вакытта Зыя Ярмәки исемендәге скверда. Ни өчен аның исемендәге һәм ни өчен без аңарга шундай матур урынны ясадык? Бу безнең халыкның ял итә торган урыны булачак. Чөнки безнең авылыбызның данын бөтен дөньяга тараткан ак каен җыры бар. Аны татарлар да, башкортлар да безнеке дип әйтеп җырлыйлар. Әмма ләкин ул безнеке, Иске Ярмәкнеке. Ул 1915 елны менә шу гүзәл табигатьле Ярмәк авылында, ак каен янында менә безнең Юкәле тау бу якта күренә. Менә шунда язылган, иҗат ителгән шигырь. Ул шигырь инде бөтен татар дөньясында билгеле. Билгеле безнең шагыйребезнең иҗаты өйрәнелмәгән. Менә бүгенге көннәрне генә әле кичә 3нче көн генә безнең имамыбыз кайтты Казаннан, аның турындагы бик күп материалларны алып кайтты. Һәм шул ук вакытта алып кайтты аның бер дә басылмаган, бер дә укылмаган китапларын бик күп күләмдә. Булар барсы да өйрәнүне тоталар. Әни өчен менә без аны шундый зурлыйбыз. Зыя Ярмәки табигать күренешләрен Габдулла Тукай белән бер үк дәрәҗәдә матур итеп сурәтләүче шагыйрьләребезнең берсе. Юкәле тау битләрендә, Сук елгасы буйларында рухи байлык җыйгандыр ул Зыя Ярмәки. Камышлы районының бик күп авыллары, шул исәптән Иске Ярмәк авылы да Сок елгасы ярларында урнашкан. Ни өчен Сок дип сорыйлар, ләкин бу татар сүзе дуслар. Сук су сүзеннән һәм инде суык су, ягъни менә шуннан барлыкка килгән суык су. Ягъни бу татар сүзе дуслар. Чыннан да суы шул хәтле суык микән? Тикшереп карарга кирәк. Чыннан да суы бик салкын. Төптән бәреп торган чишмәләр күп булса кирәк. Кайнар чәй эчеп җылнасы килә. Тик иң элек ул чәйне әзерлисе бар бит әле. Ярмәк музеенда без бик кызыклы бер экспонатка тап булдык. Шәйсез татар халкы буламысың инде, әле шундый мәзәк тә бар. Татар халкының тамырларында кан түгел, шәй ага диләр. Һәм инде менә монда без әлеге музейда бер кызыклы аппаратка тап булдык. Ул да булса шәй ясау станогы дип атыйк, шулай дип. Менә монда аның тешләре бар, бу якта да шундый ук тешләр. Менә шулай сары мәтрүшкә булсын, зәңгәр мәтрүшкә булсын, куеп гади генә хәрәкәтләр ярдәмендә шәй ясыйбыз. Хәзер. Менә шундый матур шәй барлыкка килә. Ах, мәтрүшкә исләре. Иркәм, анда чайник менә монда. Нидә? Менә кайда икән ул тәмле шәй эшүләре Сук елгасы буенда. Ярмәк вагын биби. Иске Ярмәк авылы һәм әлбәттә Ярмәк вагы. Нәкъ менә бу авылда Ярмәк вагы барлыкка килгән һәм бу авылда әлеге биюне биимичә китми буламысың инде. Хоп, хоп. Hey! Hop, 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 hop. Ana, ana. Hey! Hey! Гармунчыга таба барабыз. Итибез гармунчыга менә алай. Хоп, менә булай. Хоп, менә булай. Давай. Дигитар, әйдәгез, күмәк.
Әгәр сез татар халык традицион биюен генә бии белсәгез, ярмәк вагын җиңел генә өйрәнәм димәгез. Ул үзенчәлекле бию. Аның серләрен безгә Наил абый бераз булса да ачты. Ana şuntu mısı? Şundan sabitini kabırmasın. Onları sekimdir ecede min adı hati например допустим титтим дигел чиреге. Ярмәк вагының да төрләре күп икән әле. Min adı kab. Иске Ярмәк авылы дигәндә, без инде монда Ярмәк вагын карарга дип килгән идек. Ярмәк вагын һич шиксез күрдек. Ләкин авыл Ярмәк вагы белән генә яшәми. Бу авылга килгәч, без иң беренче чиратта мондагы кешеләрнең ачык күңелләрен һәм йөзләрен күрдек. Нәкъ менә әлеге кешеләр, тырыш кешеләр, үз авылын, үз халкын яратучы кешеләр әлеге авылның терәге булып тора. Нәкъ менә шул кешеләр мондагы тормышны бизәп тора. Ә инде Ярмәк вагы, Талиян көйләре, минемчә аларның тормышын бизи генә. Һәм нәкъ менә шундый авыллар безнең тапшыруны да бизәп тора. Һәм минемчә алтын фондына керергә тиеш. Дуслар, безнең тапшыруыбыз моның белән тәмамланса да, ләкин юлыбыз дәвам итә киләсе очрашуларга кадәр.